менә бу нефть безнең катализаторлар кулланганчы. Һәм инде менә бу нефть безнең катализаторлар куллангач, менә ул ага. Ирек Мөхәммәдинов әлеге ачыш турында горурланып сөйли. Үзле нефть чыгару өчен мондый катализатор уйлап табучы булмаган, аны өйрәнеп карасалар да лабораторияләрдән чыкмаган. Ирек Мөхәммәдинов фәнни хезмәттәшләре белән нефть чыгару үзәкләренә барып, табигый шартларда сынап караган. Менә бу катализаторларны җир астына керткәч, аннары без анда су парын кертәбез. Су пары ул катализаторларны тарката. Һәм инде менә мондый частицалар килеп чыга. Һәм шул частицалар өстендә авыр нефть сыйфатлары үзгәрә, яхшыра. Бара һәм инде җир өстенә нефть җиңел итеп чыга. Әлеге технологияны Татнефть объектларында һәм Самара өлкәсендә кулланалар, хәтта Кубада да сыныйлар. Оның нәтиҗәсендә нефть чыгару 3-7 тапкырга арта һәм арзанракка төшә. Яңа ысул чит ил товарларына бәйлелекне һәм экологиягә зыянны да киметә ди. Әлеге хезмәте өчен Ирек Мөхәммәдинов 2023 елда Россия президентының фән һәм инновацияләр өлкәсендәге премиясенә лаек булды. Рассчитываю, что и вы, ваши сверстники, все поколения молодых российских ученых будете действовать смело, дерзновенно, где-то, может быть, дерзко и решительно. Ориентироваться на самые амбициозные цели, искать свои нестандартные решения. Мөхәммәдиновлар нәселендә Ирек беренче химик, әмнә хатыны Резидә шулай ук химия белгече. Ул да КФУ лабораториясендә эшли. Алар мәктәптә дә, университетта да бергә укыйлар. Ирек инде ул эш вакытында гына шөгыльләнми, өйгә кайткач та шөгыльләнә. Кич белән кайткач, монда компьютер артында җитешмәгән әйберләрен өйгә кайтып, төнгә хәтле утырырга мөмкин. Миңа бик химия дәресләре ошады. Һәм моны күреп, минем укытучым мине олимпиадаларга әзерли башлады. Ирек Яршалыда туган, Пушкин исемдәге лицейның химия-математика сыйныфын тәмамлый. Соңыннан КНИТУ КХТИның инженер-технолог факультетына укырга керә. Казан оргсинтез заводында эшләгәндә белемен арттыру өчен КФУга аспирантурага документлар тапшыра. Язмыш аны фән белән бәйли. Мин шунда диссертация яздым. Безнең фәнни эшебез асфальт ныгыту буенча булды. Без стазым белән махсус кушылма уйлап таптык. Әлеге ачыш белән генә туктарга уйламый Ирек. Нефть юнәлеше буенча эзләнә башлый. Бүгендә ул хезмәт куйган лабораторияләрдә эш кайный. Пробиркаларда төрле катнашмаларны кушалар, аларның үзлекләрен өйрәнәләр. Аспирантларына да химия серләрен төшендерә. Очень четко дает задание. Остазым миңа һәрвакыт төгәл биремнәр бирә. Мин үземә нинди бурыч куелганын яхшы аңлыйм. Ул үзе дә безнең белән бер дәрәҗәдә тәҗрибәләр үткәрә. Бу минем өчен этәргеч, киңәшләр дә төпле. Работа идет очень хорошо под таким руководством. Ирек Мөхәммәдинов Татарстаннан китәргә җыенмыйм ди. Чөнки монда эшләү өчен дә, яшәү өчен дә яхшы шартлар булдырылуын ассызыклый. Команда белән грант җыйдык. Мин анда җитәкче. Без натрийга нигезләнгән яңа реагентлар ясыйбыз. Ул реагентлар серадан арындыра һәм шулай ук нефтьнең сыйфатларын үзгәртә, яхшырайта бара. Ул гаиләсенә дә зур игътибар бирергә тырыша. Хатыны белән бер кыз тәрбиялиләр, спорт белән дә шөгыльләнә. Парашют белән сикерү хыялы да бар икән. Яшь галим киләчәктә барлык уй-теләкләренең чынга ашасына бөтен күңеле белән ышана. Алия Сабирова, Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.